COVID-19'a qarşı rayon poliklinikasında vaksina yasau başlandı. Onu birinci yerden bulup meditsina xizmetkarları qadatdı. Rayondaşlarыбыз прививкаға ничек қарый? Үзләре дә ясатачакмы? Оларны тыңлыйк. Ширлеп алдык инде, әле салкын тию булган, әле нәрсә булган инде. Ну вакцинага әле пока уйлаган юк әле ул турыда. Әгәр дә тикшереп инде без ширләдек инде. Әгәр дә миндә антитела табылыр икән, пока ясатмый. Пока врачлар шулай кушай инде. Әгәр дә антитела юк икән, мин фәнигә әйттем, әгәр дә әйттем, бездә ясый башлар икән, беренче мәйтем районда мин ястым. Гомумән бу шир белән мин ширләмәдем, ләкин вакцина ясатачакмын. Һәм ширләргә язмасын. Hem şunu teleyim her rayondaşlarımızga. Bu şiir bilen şiirlemedim, şiirlerge de yazmasın. Tuğanlarım, ailelerime bu şiir kilip de, burulup da karamasın. Vaksini yasatmadım, yasatmayayım da. Gereğin sonamayayım. Ben koronavirüsünden bu şiirlerinde şiirim yok. Ben sanatkan kişi. Siz de söylemek mi olur? İnternetten neler okudum. Otsuklar. Heybet tuğu. Şuna yasatmayayım. Elimine akbayında söyleşip durgan yak. Bir obzine gördüm, olayda yasattım dey. Şirat var mı meytem? Şirat yok dey. Meytem, latını, значит, irtega min toş var, isep bargayında. 18 yaştan өлкән һәрбер кеше ясата ала. Ләкин бу процедураны үткәрү-үткәрмәү кешенең үз иркендә. Ясатырга теләүчеләр алдан үзләренең участок табибларына язылып куярга тиеш. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.